Үзенең туганнары турындагы җыр белән Ләйсән Гыймаева. Чөнки ир белән хатын туган түгел дип саныйм мин. Эй, дустым. Дустым? Ярар инде алайса, братым. Братым? Нәрсә аптырыйсың соң син? Ир белән хатын яши-яши 10 елдан соң дусларга әйләнә. Так. 20 елдан соң туганлашып бетә, братка әйләнә. Так что, братым, минем туганнар, синең туганнар. Ә синең туганнар, синең туганнар. Остар беткән бу. Мин синең белән барсам да кая, Бу хис гади мәхәббәт кенә түгел, Сыймый галәмнәргә.